Коронавирус йогышы шигенми. Роспотребнадзор оешмасы мәгълүматлары буенча өлкән яшьтәге һәм хроник авырулы кешеләр ширгә тиз бирешә. Аларга аеруча сак булырга кирәк. Ә хастаханәләрдә авыруларны йоктыручыларны ничек дәвалыйлар? Кызыл зонада табибларның тынгысыз хезмәте турында киләсе язмада. Саклавыч киемне 10 минутта киеп бетерергә кирәк. Киемдә бер генә ачык җирдә калмаска тиеш. Шәфкать туташлары миллиметрына кадәр скотч белән ябыштырып чыга. Республика йогышы авырулар хастаханәсенә керәбез. Монда районнардан килгән пациентларны кабул итәләр. Бу палатада 50 яшьне узган 3 ир-ат ята. Бер авыруны шәһәрдән китергәннәр. Барысы да тән температурасы, кан басымы югары күтәрелүдән башланган. Томография үпкәннең 25% зарарлануын күрсәткән. Вот так, типа, задыхался. Бу палатада балтачтан ир белән хатын дәвалана. Хатын гел дугалар укый. Быел уразатларга җыенган. Йогышны бетерү өчен көн дәвамында препаратлар кабул итәргә кирәк. Аллаһа шөкер, бик әйбәт карыйлар. Малайларга барган идек, шуннан яктык мен инде белмибез дә даже куянлыкканны да. Башта үзем дә шаны бетмәгән, бу авырулар теге самый җине шулай бардыр дип инде. Файдасы булса маскасыз йөрисе түгел. Булай, Аллаһка шөкер. Һәр палатада эшәр кеше. Бу хатта тернәкләрне үзүчеләр. Алар өчен иң авыр артта калган. Шулай да иркен итеп сулыш ала алмыйлар. Кирәк чакта кислород битлеге кулланалар. Тернәкләрне бүлегендә ятучыларның үпкәләре ясалма җилләтү аппаратына таштырылган. Күбесе симерү, пневмония, йөрәк авыруларыннан интегә. Ковид йогышы аларга куркынычлы. Шикәр диабеты белән авыручыларга бигрәк тә кыен. Кызыл зонадан соң ординатор бүлегенә керәбез. Табиблар авыруларны даими тикшереп тора. Пациентлар өчен дә, үз сәламәтлекләре өчен дә борчылалар. Без кешеләрнең ничек авыруын күрәбез. Ширне булдырмый калу өчен прививка ясату мөһим. Бездә дифтерия белән авыру очраклары юк. Кешеләр коронавируска каршы прививка ясатса, без йогышны җиңәбез. Вирусны җиңүгә ныклы адымнар ясалды. Вакцина сатучылары көннән-көн арта. Сәламәтлекне саклау өчен көндәлек саклану чараларын үтәү дә мөһим. Фанис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.